Зейн форум уйышмасы жетекчиси Александр Исаков хезмәткәрләрнең беренче сыйныфка баручы балаларына бүләкләр тапшыра. Быел Татмедиа бүләгенә 2 бала лаек булды. Мәктәп портфеле белән булачак укучыларга уку кирәк яраклары да бирелде. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе Татмедиа акционерлык җәмгыяте тарафыннан ел сайын оештырыла. Редакция хезмәткәрләре балаларына бүген без мәктәп букчалары бирәбез. Безнең редакциядән быел 2 бала укырга керә. Без аларга уңышлар телибез. Бүләкләр алучы балаларның сөенечтән йөзләре балкый, һәр кайсы тырышып укырга, тәртипле булырга сүз бирде. Балаларның гына түгел, биредә эшләүче әти-әниләрнең дә күңеле була. Без быел беренче класска барабыз. Беренче бала мәктәпкә без әзер. Татмедиа җәмгыяте ел сайын белем көне алдыннан үз хезмәткәрләренең балаларына бүләкләр биреп сөендерә. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.